Кукмара мәдәният йортында ныклы гаилә федераль проекты кысаларында Нечкәбил 2022 республика фестиваленең зональ этабы уздырылды. Бу бәйге Әтнә, Орча, Балтач, Биектау, Кукмара, Мамадыш, Соба, Теләче районнарыннан килгән иң тату, нык һәм күркәм гаиләләрне барлаган. Хезмәт күрсәткечләре без әйбәт, Аллаһ шөкер менә гаиләдә дә исән сау. Әгәр дә минем тормыш иптәшем, әгәр дә мине аңламаса, гаилә мине аңламаса, балаларыбыз аңлап тормаса, бу конкурста без катнаша алмыйбыз, шулай бит. Барлык катнашучылар да бәйгегә җитди әзерләнгәннәр. Һәр гаилә үзләре турында видеоролик, гаилә альбомнары әзерләгән. Бәйгенең соңгы этабында катнашучыларга бирелгән сорауларга төпле җаваплар гаиләләрне тагын бер кат сынады. Конкурсантлар бөтенесе көчле, яхшылап әзерләнгәннәр. Бу ел инде үтә алмасак, икенче елга Алла бирсә, тәҗрибә җыеп, шундый зур яңа көчләр белән катнашырга җыйнабыз инде. Һәр конкурсант Нечкәбил исеменә лаек икәнен испатлады. Шуңа карамастан жюри әгъзалары Нечкәбилне гаделлек белән сайлап алырга тырышты. Катнашучыларга истәлекле дипломнар һәм сувенирлар тапшырылды. Зональ туры нәтиҗәләре буенча җиңүче булып Кукмара районыннан Хакимҗановлар гаиләсе танылды. Адилә Сабирҗанова, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары.